Узак еллар намуслы хезмәттә булган, кешеләргә ярдәм итүне өстен күргән мөслимә Әлмира Әдиятуллинаның арабыздан китүенә 1 ел булды. Идел буе Булгарстанында ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулу уңаеннан әзерләнгән сәхифәбез тулысынча әнә шул фидакар журналистка багышланган. Сүзне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәләму алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Бары тик алга һәм алга дип яшәде. Татарстан һәм Россия мөселман өммәтенең йөзен үзгәрткән, гомер буе нәтиҗәле хезмәт тормыш алып барган журналист Әлмира Әдиятуллина. Әссәләму алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, җәннәтүһү. Хөрмәтле милләттәшләрем, җәмәгать әхлаклы булыйк, әдәпле булыйк, алга барыйк, арткарышта түгел, алгарышка юнәлик. Башта Совет мәктәбендә эшли, аннан Азат хатын хәзерге Сөембикә журналына күчә. Анда 30 ел эшләп, лаеклы ялга чыга. 1990 еллар башында милли яңарыш хәрәкәтендә актив катнаша. Планетаның иң яхшы 100 хатын кызы буларак Нобель премиясын алуга номинацияләнгән. 1996-1999 елларда Мөхәммәдия Казан югары мөселман мәдрәсәсендә укый. Эшсез тора алмаган Әлмира Һәдия Ярдәм мәчетендә дә эшли. Мөслимә газетасын булдыру һәм бастырып чыгаруга зур өлеш кертә. Журналист Әлмира апаның эшчәнлеген чагылдырган китап шушы көннәрдә Ярдәм мәчетендә тәкъдим ителде. Китап язырга бик теләп алындым һәм бик җиңел эшләнде. Мине бу эшкә әлбәттә Мәрҗани мәчете имамы Мансур хәзрәт Җәләлетдин рухландырды. Василә апа, алынгыз, эшләгез, сез аны булдырасыз дип. Мин тырыштым һәм минем беренче киңәшчем Мансур хәзрәт булды. Кемнәр белән әңгәмәләр уздырырга, кемнәр белән хатирәләр уртаклашырга дип. Һәм китап ул эш бит әле журналист язудан гына түгел, аны дөньяга чыгарасы бар, аның чыгымнары күп. Бик тә рәхмәтле без Әлмира апаның туганнары, кызы, мин бик тә рәхмәтле Мансур хәзрәт Җәләлетдин белән шушы китапны чыгаруга бөтен чыгымнарны тоткан Илдар хәзрәт Баязитовка. Илдар хәзрәт Баязитов белән Әлмира Әдиятуллина 1993 елдан бирле танышып, аралашып яши. Гомеренең соңгы елларында Ярдәм мәчете белән хезмәттәшлек итте. Әлмира апа турында без нәрсә әйтә алабыз? Ул соңгы елларны сез үзегез беләсез. Безнең белән иде. Ул мондагы Ярдәм мәчетендә булган бөтен кешеләр, булсын алар сукырлар, булсын алар коляскадагы инвалидлар, булсын алар яшьләр, картлар, бөтен саны яраттылар. Һәр кайсы Әлмира Әдиятуллинаның яшь буынны әхлаклы, иманлы итеп тәрбияләүгә керткән өлешен, бергәләп уздырган дини чараларын, гомумән эш дигәндә тынгысызлыгын искә алды. Әлмира апа белән минем танышлыгым күп еллар инде. Аның Мөслимә газетасында да аралаштык, иҗтимагый эшендә дә, аның конкурсларында да ул мине үзеннән калдырмады, ишитте, ислам журналистикасын тыргызып, ислам журналистлары булыгыз дип, ул аны сезгә дә әйтте, миңа да әйтте, Риммага да әйтте, Сөембикәгә дә әйтә иде. Менә шул хәлдә мин Әлмира апаны бик яхшы беләм дип әйтә алам инде, аның иҗтимагый тормышын, эшчәнлеген. Китапның беренче бүлегендә Әлмира апаның хезмәттәшләре, аның белән иҗтимагый хәрәкәттә халыкка хезмәт иткән галимнәр, тарихчылар, җәмәгать эше активистлары үзләренең хатирә истәлекләре белән уртаклашса, икенче өлешендә Әлмира Әдиятуллина кызының туганнарының моңарчы басылмаган истәлекләре урын алган. Өченче бүлеккә Мөслимә газетасында басылган сайланма мәкаләләр кергән. Менә Василә апа инде безнең хәзер ничә хәзрәтебезнең, ничә шәхесебезнең күркәм якларын күрсәтеп, матур иттереп менә китап чыгарды. Менә бу да матурлыкны тарату безгә сабак булсын. Инде Алла Тәгалә калган гомерләребезне, менә шушы яхшы якларыбызны күбрәк калдырырлык иттереп, Аллаһ риза булырлык итеп үткәрергә барчабызга да насыйп итсә иде. Әлбәттә, менә Әлмира апа бик йөрәкле, чын батыр хатын иде. Фидакар Мөслимә китабын тәкъдим итеп таратканнан соң, Рәшид Минхаҗ, Мөслимә Шәфиқ, Вәсилә Рәхимовага Әлмира Әдиятуллина исемендәге беренче премия тапшырылды. Акчалата премияләрне Бөтендөнья татар конгрессының Казан бүлеге җитәкчесе, хәйрияче Фәрит Мифтахов тапшырды. Әлеге премияның киләсе елда да буласын әйтте. Киләчәктә
шулай олылаганыбыз өчен үзегездин Аллах жолдасын. Иске алу мәҗлесенә килүчеләр шулай ук Әлмира апа башлап җибәргән Коръән уку буенча Сөембикә энеләре һәм сеңелләре бәйгесен югары бәяләде. Әлмира Әдиятуллина узган гасырның 90-нчы елларында масса күләм мәгълүмат чараларында беренчеләрдән булып ислам турында һәм мөселманнарның проблемаларын күтәреп мәкаләләр язды. Иң зур казанышларының берсе аның тырышлыгы белән Россия мөслимәләренең паспортка яулык киеп фотога төшү хукукына ия булу. Әлмира ханымны искә алуыбыз рухына дуга булып барып ирешсен. Бүгенгә сәхифәбез тамам. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.